Җәмәгать, мин кемнәрне тоттым? Бу мин Габдрахим дигән малай, Эльза Газизова һәм безнең мәшһүр телевизионщик малай. Кара әле, синең шундый әйбәт тапшыруың барадыр я бит. Яшьләр онлайн, аны әбиләр дә, бәбиләр дә тыңлыйдыр я. Һәм алар шундый фикергә килделәр. Синнән көнләшеп кенә ул тапшыруны япканнар диләр. Дөресме бу? Данил. Кем интервью ала? Синме? Мин алам икегездән дә. Эльза беренчерәк килгән иде. Габдрахим, син китеп тор әзрәк. Юк, менә шуңа гына сорау. Ни өчен ул тапшыру юкка чыкты? Анда мәдәният дөньясы да сыя бит инде. Кым сәгате дә сыя, тегесе дә. Ә сезнең тапшыру бер карарлык тапшыру бар дип әйтәләр. Бер карарлык. Бүтән тапшыруда юк анда. Искиткеч чие. Нишабаны бетерделәр, әйтәле шуны. Там шушы минутта Инстаграмга сыя торган 1 минут вакыт. Юк, әле 55-56 минут кына булды. 57, 58. 59. Аның сәбәбе бетте. Üzüldü. Әйт инде, әйт. Мин белмим бит. Кара, Эльза Газизовны яратасыңмы? Эльза, кычаклап ал инде җегетне. Кияүгә чыгарыйңмы Данилга? Бик әйбәт кыз. Әгәр дә өйләнмәгән булса. Ха? Габдрахим, давай уже. Давай, без никаких.